Аңлатма, дөньяда торыйммы дип киңәшләшкән дустыма. Тормак ярый бер туктамый ялганмасам, тугры сүзле инсаннарга ялганмасам, вижданыңнан шайтан төсле тыртыр качып, үзең алдап, башкалардан алданмасаң, кардәшеңне үз нәфсеңнән алга алмасаң, ярлыларны бурлаклар дип саңгалмасаң, тик бер ялгыз курсагыңны зурайтырга барганыңны хезмәт иттерсәң, ялласаң, һәрбер байны тәхрирең белә ауласаң, тәгъриреңдә тик майласаң да балласаң, бер сүз курсак файдасына зарардыр дип, хакыйкатьне яшермәктән уялмасаң, иштән динсез булып тыштан дин дисәң, ярлыларны дошман күрмәк, дин дисәң, мин мәсләкле, мин мәзһәпле, мин эшлекле, һәр артыклыкның шишмәсе мин дисәң, читен тормыш, капиталга чукынмасаң, хәзрәтеңдә тезләр чүгеп укынмасаң, тур, рәхәтлән, кәпкәкерне туры дисәң, истибдатның намусына тукынмасаң, зинһар иптәш, хаклык сөйгән булып йөрмә, ялган сөйлә, күрмә зиндан, күрмә төрмә, дип, дөньяда ачылган эшләрне белмә, иске дөнья тузанын күзгә сөрмә. Ләзем түгел инсаф, вөҗдан бердәнә дә, һич кирәкми гайрәт итмәк мәрдәнә дә, килешмидер Коръән уку, тәсбих әйтү, фәхиш вәхшәт берлән тулган бер ханәдә, тор дөньяда, иманың сат, вөҗданың сат, шулай торсаң, гомерең үтәр, бигрәк ансат. Алдаучылар, кәфирләргә дөнья җәннәт, гомерең үтсен рәхәт, ансат. Мин кушканча тормыйсың син, нифак берлә ялган сөйләп йөрмисең син, җаннан куркып куян төсле дер-дер тетрәп, чын мәсләкне арлы-бирле бормыйсың син. Үл, туфрак бул, кайт аслыңа, аслың яхшы, хәнҗәр белән күкрәгеңә кастың яхшы. Җир шары, нидән белмим хак сөйгәнгә, мең пасының өстеннән дә астың яхшы. Хаклык аска күмелгән шул, өстә түгел, шуның өчен аска табан тарта күңел. Хаклык берлән мәхшәргәчә бергә булыр өчен, син дә тиз бул, җиргә күмел. Мин һәм тиздән менәм дарға, туйсын ашап җансыз тәмле козгын карга. Тормыйм инде, бу дөньяда туйдым инде, моңар чаклы торганмын мин гакыл дарга.